Do'stlar, baringizda bizning YouTube kanalimizda salamlaymiz. Bugun biz Piramida konsertlar salonida Vagapa festivalining yangi tatar shiri gala konsertida. Hozir raspayomsa, rastayib so'ysa, anarsin bizning bilan bo'ling'iz, barisida ko'rarsiz. Ketdik. И ля па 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 ля па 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 ля па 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 па. Давай, и ой. Тükürüp камеру. Потирай карте. После этого упражнения ставим. Давай силишь. Вот ты шикер. Хабиб, Конор. Молодец. Все поменялись. Hozir rепетиtsiya bor. Program bo'lishadi. Biz hozir programga aylanamiz. Hozir biyuni qo'llaymiz xoreografiyani. Jiddiy bilan. Йоза хорошо фиши, мы бугуннеру. Anda yazın. Bizi dans balkıda. Beat. Yıldırmasın şiddet. Почуть пототаша. Почуть. Идет там тапор. Я думаю, что это у нас не фонограмма, а вы живьем, оказывается. Я чтобы дальше... У вас нормально все? Вам по звуку все нормально? Отлично. Прогон болған уақытта біздің музыканы тоқтаттылар. Біз стадионда мекенде бойлаған негізде режиссер екен. Тикшерге болды. Тикшерелер біздің. Ләкин біз тоқтамадық. Шешті тикшерелер, тауышын тикшерелер. Herhalde тикшерсінler. Biz әзір. Ол сынаулар керек. Марсажа жүріз. Әлеге бүлмәдә, әлеге гримеркада татар эстрадасының популяр артисты, популяр җырчысы Асыл Яр утыра, әйдәгез кирип карыйк әле. Ачтым, аннары шакыдым. Исәнмесез, хәерле көннәр.
Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Аллаға шүкір. Бер ике генә сорау бирәсе килә сезгә. Яңа татар җыры нинди булырга тиеш? Беренчедән ул татар җыры булып калырга тиеш. Төп максат аның шул. Һәм инде икенчедән дип әйтик, татар җырын заманча нигезгә, заманча форматка кертү зарурдыр. Чөнки бүгенгесе көн бит инде ул яңа технологиялар заманы, яңа мөмкинлекләр, компьютер программаларында да бик күп төрле зур мөмкинлекләр бар. Һәм безнең татар җырын аны тагын да матур иттереп, урыс сүзе белән әйткәндә оформлять итеп була. Аны яңгырашын тагын да югары дәрәҗәгә күтәреп була. Шул ук безнең бай мелизматикага бай җырларыбыз, моң дигән төшенчә бар, әйме. Менә шушы сыйфатларга ия тавышлар безнең татар җырларын җырлап, заманча, менә бүгенге көн композиторларыбыз язган шул җырларны җырлап, шул вакытта заманча аранжировкалар белән дөрес юл алып эшләгән чиракта безнең татар җыры яңа да булачак, заманча да булачак һәм ул еллар үткәч тә аны тыңлап, менә безнең татар җыры ни дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә булган икән һәм хәзердә үсештә дигән шундый фикерләр туры. Таныш булыгыз, безнең дебют җырыбызның композиторы Рәсим Фасыйхов. Рәсим, без бүген бит инде яңа татар җыры гала концертында. Яңа татар җыры ул нинди булырга тиеш? Яңа татар җыры ул, мәсәлән, яңа төрле юнәлештә традицион баян гына түгел, башка төрле уен кораллары белән эксперименталь музыка булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки ул сүзенә күреп тора яңа татар җыры, ул сүз белән әйтеп тора яңа татар җыры. Татар җырын без беләбез, ул татар җыры. Шулай бит, яңа булгач, яңа төрле проблема. Мәсәлән, әйтеп кенә китәсе килә, минем үземнең җырда, мәсәлән, бу конкурска үтте, аранжировка буларак Нияз Валиевның җыры үтте, шулай ук имен. Ул вакытта безнең җырларыбыз менә шул конкурска атап язылган иде. Менә шул яңа төрле аранжировка, яңа төрле аккордлар, яңа төрле направлениедә. Һәм менә әлбәттә сезнеке менә яхшы направление буенча, шулай ук менә мин караш әйтеп китәсе килә. Мин дә сорап узмакчы, безнең белән син бит инде таныш. Яңа татар җыры исеме безгә туры киләме, хасмы? Менә синең фикерең. Безнең төркем турында фикерең нишләс килә? Мин бер дә шикләмичә, уйламыйча әйтеп китәрем. Караш төркеменең юнәлеше бик дөрес һәм бу яңа татар җырына бик туры килә. Шәхсән, менә бу минем үземнең караш һәм үземнең фикерем. Рәхмәт Лизор. Һәр вакытта да. Если меня снимаешь 18+, Потому что нас кислое делал. Так, 18+ прошел, дальше что? 21+. Минем янәшәмдә булган кызлары, солисты һәм инде продюсеры Айгөл Зайнуллина. Исәнмесез? Хәерле көн. Хәлләрегез? Яхшы, рәхмәт. Әле бүген сез әлеге проектның, әлеге гала концертның җитәкчесе, администраторы, иң төп кешесе. Редактор, музыкальный руководитель. Яңа татар җыры нинди булырга тиеш, нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Менә сезнең фикерегезне беләсе килә. Ну, во-первых, я хочу сказать, что я очень рада участвовать в этом проекте как музыкальный редактор, музыкальный руководитель гала-концерта. Сегодня мы представим очень много интересных, новых, красивых композиций, песен, молодых композиторов, композиторов уже с именем. И я очень рада, что именно сегодня зрителю будут представлены достойные композиции, достойные песни. И хотелось бы, чтобы этот проект долго-долго жил, много лет, и поддерживал начинающих композиторов и детские песни, чтобы развивались, потому что у нас не так много детских татарских песен. Они есть, но хотелось бы, чтобы больше людей слышало их, и дети, чтобы исполняли.
Үзебез турында да сорап китәсем килә. Караш төркеме турында ишеткәнегез бармы, күргәнегез бармы? Фикерегез нинди? Я ваша поклонница, слежу за вашим творчеством. Мне очень нравится ваше творчество. Это что-то такое новое, интересное в татарской эстраде. И я желаю больших-больших успехов. Я очень рада, что сегодня вы принимаете участие в этом концерте. Такая изюминка в концерте. Так что уңышлар сезгә. Рәхмәт Визер. Сезгә рәхмәт. Завяли помидоры. Любовь угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Пушкин, Бразат, Пушкин, Евгений Онегин. Евгений Онегин. Евгений Онегин Накмезова. Это письмо Татьяны. Евгений Онегин Накмезова. Евгений Онегин. Евгений Онегин. Яңа прическа, яңа образ. Яңа үзгәреш, яңа концерт, яңа чыгыш. Безнең интрода стилистimiz. Камераны яратмыйсың, гомумән. Исемен дә әйтергә ярамый. Вообще аноним. Айгөл Шавалиева. Теге модный приговорда көп һәм үзен тапа күрмәм. Айгөлдә дә сөйләгән икән белмим. Айна Зайтән диде. Прикольно. Минем яшәмдә Алсу Абулханова. Исәнмесез? Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Әйбәт хәлләр, Аллага шөкер. Минем иң яраткан сорау, яңа татар җыры нинди булырга тиеш? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Яңа татар җыры, яңа булырга тиеш, креатив булырга тиеш, заманча булырга тиеш минем уйлавымча. Һәм әлбәттә инде төрле жанрларга бай булырга тиеш. Гел теге бер төрле жанрда гына түгел. Анда булсын джаз, анда булсын рок, булсын рэп булсын, татар халык көйләре булсын, төрле жанрлар булганда гына минем уйлавымча кешеләр үзләренә хуш булган, хуш килгән күңелләренә яраткан көйләрне алар сайлап алачаклар. Әлеге теге яздыруны без инде үзебезнең YouTube каналыбызга яздырабыз. Безнең турында караш төркеме турында ишеткәнегез бармы? Карыйсызмы, күзәтәсезме, беләсезме? Ай-яй-яй, да-на-тара-тара-там дигән җыр. Шушы җыр белән сез минем күземә ничектер күренеп алдыгыз һәм мин бу җырны шундый креатив дип таптым. Караш төркеменә теләкләрегез? Караш төркеменә теләк үзегез булып калырга, үзегезнең имиджыгызны саклап калырга, бәлкем 7 төстән бер 2 төс кенә калдырыргадыр, ансы инде миннән теләк. Чәч төсегезгә килгәндә, инде шушы заманча направление алгансыз икән, шулай алга таба барырга. Слабый. Түндер бу. Шапканы бере, пожалуйста. Сразу сорсын, да? Хәзер минем янәшәмдә автор башкаручы Гүзәлия. Исәнмесез? Исәпсез? Маскагыз матур. Үзем сыман. Шулай. Яңа татар җыры нинди булырга тиеш? Нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Нәрсә эшләргә тиеш? Гомумән яңа татар җыры нинди булырга тиеш? Мин беренчедән менә шушы чара турында әйтеп үтәсем килә. Бу бик кирәкле чара, чөнки безнең авторларга, аранжировщикларга бер кайчанда игътибар иткәннәр юк. Шун мәгънәсендә шуңа күрә оештыручыларга зур рәхмәт әйтәсем килә. Киләчәктә менә шундый чараларда, фестивальләрдә альтернатив төркемнәргә, җырчыларга да игътибар булырга тиеш дип саныйм мин. Гомумән татар җыры, яңа татар җыры нинди булырга тиеш үзе? Яңа татар Яңгыраш ягыннан заманча, сыйфатлы, яшьләрне дә үзенә игътибар итә торган булырга тиеш треклар, җырлар, композициялар ничек әйтергә була. Традицион җырлардан бераз алгарак китергә кирәк. Рус эстрадасында бит төрле ниләрдә эшләр, направлениеларда. Бездә дә шулай күбрәк булса иде ул направлениеләр. Караш төркеме турында ишеткәнегез бармы? Һәм ишеткән булсагыз, нинди фикер йөртәсез?
Менә дөресен әйткәндә, караш төркеме беренче адымнарын ясаганда, мин ничек дип әйтим соң, бик ышанып бетмәгән идем киләчәгенә шушы команданың. Дөрес әйтәм. Хәзер карыйм, менә соңгы түгел, яңарак композицияларында шулкадәр үсеш зур. Мин бит инде теге заманча музыканы яратучы кеше. Яшьләргә мин һәр вакытта да ярдәм итәргә тырышам. Шуңа күрә шатланып торам караш төркеме өчен. Ниндидер үзләренә хас изюминка бар. Мине менә сахна артында күрештек тә, теге чәчкә игътибар иттек, сразу менә силиләрдер инде, хәйт күптер инде дип сразу алдан ук әйттегез, әйме? Ничек уйлыйсыз? Чөнки бу бик кыю адым. Артистның, гомумән кешенең стержень булырга тиеш, шундый бу кыю адым инде. Шундый төскә буяп, монда бит комментарийсыз үтмәйди дип уйлыйм, халык. Шулай. Нәкъ шулай. Кыюлык өчен бишле. Рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Бүгенге тантана киң җәмәгатьчелеккә яңа җырлар гына түгел, яңа исемнәр дә тәкъдим итә. Алар арасында Караш төркеме татар эстрадасында үзенең бер аерым юнәлеше, стиле белән аерылып тора. Егетләр моннан 2 ел элек сәхнәгә татар эстрадасына яңа сулыш, яңа Караш дигән сүрәт белән килеп керделәр. Варисис Мәдилевкиев, Фәндидә Гаррасова сүзләре. Сиңа юллыйм, сәхнәдә Караш төркеме. Günlerimde seni yoksunlardan, tünlerimde kurem düşümde. Günlerimde seni yoksunlardan, tünlerimde kurem düşümde. Kuheline uyatsın bu canım, kuheline yuvatsın bu canım. Sina yuri, sina kışına.
итә билет. Да. Все, ничего не сделал уже. Ай-яй-яй. Интервал чуть-чуть. Ну нормально, не паршиво. Нет, концовка, да, не тем. Вот здесь, дальше. Ай-яй. Uzak durup mikrofonun sindirdiler. Rahmet etsinler. Раз. Достар, шығыш ясадық. Ең зор рахметлерімізді Ойназға айтасыз келе. Ойназ болмаса біз әлігі концертта шығыш ясамаған болырек. Шыңа күрі Ойназ сен, братан, ең зор рахмет. Эмоцияларға келгенде дұлқынландырғыш, қорқыныш, но рахат болды. Тамашачы бізді аңлады, башта аңламыш жатырды енді, онары ақырдан бізді қаршы алқышладылар. Үйретірбіз, нормально. Шешек аллергия бар, bu шешек.